Исәнмесез, газиз кардәшләр. Ассаламу алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Сезне Яңа гасыр телеканалында манзара тапшыру сәламли. Студияда Ландыш Хусейнова һәм мин Илья Шәйхмәтов. Һәр барчагызга хәерле эш атналары насыйп булсын. Таң җилләре матур хәбәрләр алып килеп, көнегезне куанычлы вакыйгалар бизәсен. Без башлыйбыз һәм гадәттәгечә иң беренче эш итеп сәхифәләрнең ал хәбәренә күз салыйк. Сагындыра үткәне. Шул исемдәге язучы драматург Әхәт Гафарның юбилей кичәсеннән безнең репортаж. Сүнмәс дәрт фольклор ансамбле белән таныштырырбыз. Коллективка йөрүче өлкәннәр хөрмәтенә шулай дип атадык диләр оештыручылар. Тәмле булсын сәхифәсендә ашсу устасы Резида Хусейнова тиз әзерләнә торган кекс пешерергә өйрәтер. Тапшыруыбызга мөхтәрәм кунакларында көтәбез. Яңа Савин районы пенсия фондыннан Эльмира Якупова киләчәк. Әдәмнәр һәм һавалар яшьләр этнопроектының җитәкчеләре, оештыручылары Ринат Исламов белән Эльвина Нәҗипованы да көтәбез. Йогышлы авырулар табибы Алсу Шафигуллина белән кызамык авыруы турында сөйләшербез. Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесенең беренче орынбасары Даниш Шакиров та тапшыруыбызның кунагы булачак. Кәрим Тинчурин исемдәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында премьера. Шул уңайдан бездә кунакта Россиянең ат казанган Татарстанның халык артисты Зөфәр Харисы булачак. Дәрья сәхифәсе исә һәр вакыттагыча милләттәшләребез тормышындагы вакыйгалар белән таныштырыр. Һәм инде тапшыруыбызны җырдан башлыйбыз. Габделфәт Сафин башкаруында яшәүнең үзеннән көч алам. Тапшыруыбызны башлап җибәрәбез. Инде авылым иртәсе сәхифәсе бүген барыгызны да Апас районының Дәвиш авылына чакырып кала. Авыл 17нче гасырда нигезләнгән. Тарихи белешмәләрдә халык авыз иҗаты әсәрләрендә телгә алына. Биредә барлыгы 807 татар яшәгән дип теркәп тә куелган. Авылның үткәне һәм бүгенгесе киләсе видеоязмада. Апасның бу авылы тарихта инде 925 елда ук Дебер крепосте буларак теркәлгән. Табигатьнең гүзәл җирендә урнашкан бүген Дәвиш исеме белән аталып йөртелә торган авыл тарихы бик борынгыга барып тоташа. Болгарларга кадәр биредә мәҗүси фин-угор кабиләләре яшәгән дигән фараз бар. Авылдан бысын күтәрткәндә чыккан каберлекләр кеше сөякләре Куми юласының мөселман каберләреннән аермалы булуы шуңа ишарә. Авыл тарихы үзендә тагын нинди серләр саклыйсың? Хан кызы киләмендә һәм инде Дәвишне гыта башлый, крепостларын салдыра. Чөнки ул була белән Зия елгасы арасыннан балчык вал казылып, аның башына имен шундый баганлар утыртылган була. Аны менә трактор сабиләре бүген исәннәр, алар инде 75 яшьләрендә, алар сөйлиләр. Без аны сугыштан соң бульдозер бәтереп тигезләдек диләр. Һәм инде менә сибергәннән соң, җирне сибергәннән соң, чыннан да шундый волна күренеп тора, кызарып торган, чөнки җир актарылган, ителгән, то есть ул крепостның изе бар. Чыннан да шушы кыз менә ныгытканнан соң хан кызы, бу авылның исеме чыкты. Моның исеме юк диләр. Ул әйтә, монда Дәвишләр булга тора, Дәвишләр була, Дәвиш дип атарбыз дип атыйлар аны. Икенчедән болгарлар зур елгаларны Дәвиш дип атап йөртәләр. Риваят легендаларга бай буяклар. Дәвишне күбесе кыз һәм Каравыл таулары аша белә. Каравыл тауы көнбатыш юлларын күзәтә торган урын була. Элеккелектән Рәсәйгә юл нәкъ менә Дәвиш аша уза. Каравыл тауында урнашкан манарадан яу килүен белгертеп ут яга торган булалар. Дәвиш белән болгар арасы бер көн дип исәпләнә. Ә халык күңелендә сакланган һәм тарихка теркәлгән кыз тавы риваяте кызганыч һәм аяныч. Үзбәк ханның улы Җанибәк, ул тарихи шәхес, аны акчалар инде билгеләнде. Менә шушы Җанибәкнең кызы күмелгән дигән вариантта тора Күкляшев. Ул авга киткән вакытта хатынны әйтеп китә. Ир малай тапсаң сөенче алырга җибәр, кыз тапсаң үтер ди. Менә шуннан ул аудан закына җиреп кайта, кайту шикере, хатынны күрә дә сорап куя, бу кем тапты икән дип. Кыз бугай дип әйтәләр. Шуннан соң угата ул хатынны. Ул хатынның аягына тия. Менә шуннан соң инде ул ханның янындагы дуслар әйтәләр, соң хан инде фәлән хәл улың бар, бер кызың инде дип. Ну шуннан соң ул кич белән аш бирә. Үзенең тирмәсендә хан кулыннан аш алу бик зур әйбер булган инде. Бүгенгегә караса орден алган сымак булган. Ләкин шунда үзенең дусты Амат әйтеп куя. Мин синде ачуланырмын ди. Син кач һәм миңа дошман булып күренеп, кызны эзләп табырга кирәк булыр ди. Һәм шуннан да ул кич белән бик зур тирмәдә аш бирә. Һәм инде аш ләшәдә бу җегеткә ул карта сымак уен сукта бирә. Ул инде ханга бу нәрсә булды инде ди, кешегә аш бирдем, миңа моны бирдем ди. Тотыгыз да үтерегез ди. Әмәт чыгып кача. Һәм инде хәбәр тарала, Әмәт белән хан узышканнар икән дип, ул шушы кызның эзен эзләп таба, шушы Дәвиштән.
Чөнки хан хатыны дәвештән булган дип санала. Әммәт кызны эзләп тапкач, башына мин хан кияүе була алам дигән уй килә. Җанибәк аның артыннан яу җибәрә. Кызны да, Әммәтне дә үтерергә куша. Ике гаскәр шушы тауда бәрелешә. Кыз җәсәде шушы тауда алтын бишектә күмелгән дигән легенда бу. Таулар, калкулыклар, урманнар белән чорнатылган дәвешнең таркау урнашуы һәм авылның киң урамнары безне бераз булса да гаҗәпләндерде. Биредәге халык та иркенлекне һәм ирекне ярата. Башкача була да алмый, чөнки бу җирләр данлы һәм шанлы тарих эзләрен бүген дә исән-имин саклый әле. Күренекле язучы Әхәт Гафар нинди генә дәрәҗәләргә ирешсә дә, якташларын онытмый. Үзенең юбилей кичәсенә ул балык бистәсе талантларын җыйды. Әхәт Гафар тумышы белән Балык бистәсе районының Олы Әшнәк авылыннан. Биредә бүгенге көндә аның исемен йөртүче урамда бар. Язучыны котларга шушы төбәктән чыккан талантлар, каләмдәшләре, иҗатын яратучылар килгән иде. Татар халкының Рамазан Байтимеров шигыренә композитор Рөстәм Яхин иҗат иткән рәсми гимны белән бер рәттән туган тел, Олы юлның тузаны кебек рухи гимннары да бар. Олы юлның тузаны җырының соңгы строфасы Әхәт Гафар каләменә караганны әле күпләр белмидер. Силер алда иде әле дигән повесть язып ята идем. Шунда бабай белән онак Олы юлның тузаны җырлыйлар. Безнең Таһир абый мәшһүр Якупов җырлый бит инде аны, ике куплет итеп, ике строфа. Һәм менә шуның өченчесе сыралып тора иде. Мин шунда яздым аны. Аны бабасы үзенең оныгына өйрәтә булай ул дип. Олы юлдан атлар уза, безгә кала тузаны. Алда гомер бардыр барын, сагындыра узганы. Сагындыра узганы. Өзенең 70 яшьлек юбилей кичәсен язучы, драматург Әхәт Гафар шулай дип исемләгән. 12 яшьтән иҗат итә ул. Балык бистәсе районының Октябрь юлы газетасында 3 шигыре басылып чыга. Казан университетының журналистика бүлеген тәмамлагач, озак еллар республика матбугатында эшли. Зур әдәби мәйданга килгәнне дә ярты гасыр гомер узган. Шул еллардан бик күп публицистик язмалар, дистәләгән әдәби әсәрләр, пьесалар, хәтта көйләр иҗат ителгән. Ләкин Әхәт абый үзен рухи халәте буенча күбрәк шагыйрь дип саный. Чөнки шигырьдән башлаган такмаклар шигырьләре мин балачактан ук инде. Минем прозаны да, драматургияны да шигъри проза дип әйтәләр иде. Аннан гына түгел, мин хәзер дә шигырьләр байтак язып барам гел. Поэмаларым күп. 300-дән артык инде минем шигырьләр бөтенесен. Аннан туктап булмый. Чөнки шигырь ул минем иҗатымны сугарып тора. Мин шагыйрьләрне бик яратам. Бик күп укыйм мин шагыйрьләрне, үзебезнең атаклы шагыйрьләребезне. Яшьләрне яратып укыйм мин шагыйрьләрне. Менә ул бер кайчанда җаннан китми инде. Әхәт Гафар әдәбиятка узган гасырның 70-80 елларында вулкан кебек бәреп керә һәм ныклы урынын ала. Шул елларда журналистикада беренче булып әфганчылар проблемасын күтәреп чыга. Юбилей кичәсендә бу оешмадан Альберт Борһанов Әхәт Гафарга Әфган сугышы тәмамланыга 30 еллык уңайыннан чыгарылган медаль тапшырды. Икенче медальне язучыга татар милләтенә күрсәткән хезмәтләре өчен Бөтен дөнья татар конгрессы такты. Ләкин Әхәт Гафарны бер кем белә дә бутап булмый. Ни өчен дисез? Беренчедән аның үзенең яраткан геройлары бар. Аннары үзенең аның яраткан шәхесләре бар. Яраткан традицияларын дәвам иткән әдипләре бар. Ул турыдан-туры мин әйтерим, Әмирхан Ниники, Гомәр Бәширов, Гаяз Исхакый шикелле бийекләребезне һәр кайчан хөрмәт итә һәм шуларның традицияларын дәвам итә. Һәм мин уйлыйм, Әхәт Гафар үзенең әдәбиятта соңгы сүзен әйтмәгән, киләчәктә аннардан яңадан-яңа әсәрләр, яңадан-яңа образлар, күренекле шәхесләрне күтәргән, күренекле әсәрләр язуын көтәбез. Без аңа уңышлар телибез. Әхәт Гафарны хөрмәтле Балык бистәсеннән бик күп якташлары килгән иде. Алар язучылар берлеге сәхнәсендә җырлап, котлау сүзләрен әйтеп, бүләкләр тапшырып күпләрне сокландырды. Кичәне язучының авылдашы Ирек Хафизов алып барды. Мин үземне белә белгәннән бирле Гафарларны беләм. Чөнки Әшнәк авылында Гафарлар бөтен кешегә дә билгеле гаилә.
Хатабылар алар аула кайтканда без бер урам егетләре дә әле, алар тегермән ішендә торалар, безнең үй аша узып китәләр. Хатабый минем әтием Галимулла белән бик якын дуслар иде. Хатабый безнең үй аша узып киткәчтен, безнең өйдә туктап, әти белән әкрен генә матур гына фәлсәфә корып, сөйләшеп утырып, шулай итеп аннары өйләренә кайтып китәләр иде инде. Аларның башта төп йортлары буш торды, аннары инде алар кайтып йөрделәр, буш торды дип әйтүем дөрес түгел. Алар аны бер вакытта да буш тотмадылар, гел кайтып йөрделәр. Әмма аннан соң инде аларның өлкән абыйлары Габделбар абый анда авылга төп нигезгә күченеп кайтты. Хәзер инде ул да гүриясе булды. Шуңа күрә гафарлар төп нигезне бер вакытта да буш тотмыйлар. Аллага шөкер, һәр вакытта кайтып, күренеп йөриләр. Беренче мәртәбә республика күләм газетларга бер полоса Әхәт Гаффар тәкъдимендә минем шигырьләр басылган иде. Менә шуннан инде иҗатка кирип китү, чын-чынлап аяк басып кирип китү булгандыр да шул. Беренче Әхәт абыйның тәкъдимнәреннән соң, киңәшләреннән соң дип әйтәм инде. Аннан соң Әхәт абыйның әсәрләре укып күп әйбергә өйрәнгән кешеләр инде без якташулар актыгы горурланып йөреп, менә нинди генә әсәрен алсаң да, ул бит инде табигать белән сөйләшә торган кеше. Безгә дәрес, аның китабын укып, үзеңә иҗади дәрес алган кебек тоела. Әхәт абыйның ниләре. Аннан соң Әхәт абыйның бер ягы бар, тагы бик күркәм ягы. Һәр вакыт туган ягына кайт дисә, ул дәше бала. Әхәт аның белән сәгатьләр буе армыйча, талмыйча сөйләшеп утырырга мөмкин кеше ул, ирексездән. Гадилек, анда ярдәмчелек, белән зәлләмичә, кызганмыйча киңәш бирү. Андый талант күп кешегә бирелмәй ул. Әхәт абыйда менә шундый юмартлык җәйрәп ята. Әхәт Гаффар республикада билгеле Гаффарлар иҗат династиясенә нигез салучыларның берсе. Бүген аның эшен кызы Сөмбел дәвам иттерә. Тапшырубызны кунакхана белән дәвам итәбез. Студиябызда кунакта Казан шәһәренең Яңа Савин районы пенсия фондының пенсияны билгеләү һәм яңадан исәпләү бүлегенең баш белгече Эльмира Якупова. Исәнмесез? Исәнмесез? Эльмира, пенсия билгеләгәндә нинди стаж исәпкә алына? Менә шул хакта сөйләшик әле. Иминет пенсиясын билгеләү өчен мөһим шарт булып иминетләштергән стаж, ягъни гражданинның рәсми рәвештә эшкә урнашкан еллары. Моның белән бергә социаль әһәмияткә ия булган Россия пенсия фондына взнослар күчерелмәгән чор да бар. Әмма бу еллар иминетләштергән стаж булып санала. Мондый чорларга шулай ук хәрби хезмәт узу чоры да керә. Хәрби хезмәт нинди шартларда иминет стажына исәпләнә? Законда каралганча, иминет стажына гражданинның хәрби яисә башка шуңа тиңләштерелгән хезмәт еллары керә. Барлык бу чорлар исәпкә алынсын өчен гражданинның армияга кадәр яки аннан соң да рәсми рәвештә эшкә урнашкан булуы зарур. Шушы хәрби хезмәтнең иминет стажына кермәү очраклары бармы? Әйе, искәрмә рәвешендә хәрби хезмәтнең иминет эш стажына кертелмәгән очраклары бар. Беренчесе Россия пенсия фондының 2нче линия пенсия алуны планлаштыручы хәрби пенсионерларга кагыла. Бу очракта пенсия билгеләгәндә армияда хезмәт иткән чоры исәпкә алынмый. Чөнки бу чор хокук саклау органнарында хезмәт иткән еллар линиясе буенча пенсия билгеләгәндә инде исәпкә алынган. Икенчедән шуны әйтергә кирәк, 2019 елдан яңа ташлама эшли башлады. Аның нигезендә зур эш стажы булган гражданиннар 42 ел ир-атларга һәм 37 ел хатын-кызларга пенсияга иртәрәк чыгу хокукына ия. Әлеге стаж вакытыннан алдан чыгу өчен махсус схема буенча исәпләнә. Үз эшенә бары тик эш чоры һәм больничада булган вакытларны гына ала. Димәк, армияда хезмәт иткән чор вакытыннан алдан пенсияга чыгарга мөмкинлек бирми. Пенсия күләмен исәпләгәндә хәрби хезмәт ничек исәпкә алыначак? Хәрби хезмәт чоры иминет стажына календар тәртиптә кертелә. Ягъни гражданинның һәрбер армияда хезмәт иткән чоры эш чорының һәрбер елына тиңләштереләчәк. Моннан тыш гражданинның тулы календар ел эчендә хезмәт иткән өчен пенсия баллары да исәпләнәчәк. Хезмәт итү чоры һәр календар елда 1,8 балл бирә. Шәхси кабинетта хезмәт иткән чор турында мәгълүмат карарга буламы? Россия пенсия фонды сайтында шәхси кабинетта бу мәгълүматлар күрсәтелмәй. Чөнки анда бары тик рәсми эш чоры мәгълүматлары гына бар. Хәрби хезмәт документы раслаучы хәрби билет яисә хәрби комиссариаттан белештермә белән Россия пенсия фондына мөрәҗәгать иткәндә генә аны исәпләргә мөмкин.
Демәк, мәгълүматны алу өчен пенсия фондына мөрәҗәгать итсәң, барысын да Әйе, әйтеп, әйе. аңлатып бирәчәкләр. Илмира, бик зур рәхмәт сезгә файдалы мәгълүматлар, файдалы киңәшләр өчен. Киләсе очрашуларга кадәр саубуллашабыз. Саулыгыз, рәхмәт сезгә. Сезнең белән саублашабыз. Бездә кунакта Казан шәһәре Яңа Савин районы пенсия фондының пенсияны билгеләү һәм яңадан исәпләү бүлегенең баш белгече Эльмира Якубова булды. Алга таба реклама чыгарылышы. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, кунакханәбезгә рәхим итегез. Бездә кунакта Әдәмнәр һәм һавалар яшьләр этнопроектының җитәкчеләре, оештыручылары Ринат Исламов белән Эльвина Нәҗипова. Исәнмесез, мөхтәрәм кунакларыбыз. Исәнмесез. Әлеге проект турында сөйләп китсәгез иде, ни өчен Әдәмнәр һәм һавалар дип Исеме дә бик кызык, проект үзе дә бик кызыклы булырга охшаган. Әйе, хәерле көннәр һәр барчабызга да. Менә инде Аллага шөкер, безнең әлеге проект быел чәчәк ата башлады дип әйтергә кирәк. Ни өчен Әдәмнәр һәм һавалар? Чөнки бит инде белеп торабыз, Әдәм ул безнең ират заты, һава ул безнең хатын кыз, шулай безнең Аллаһ Тәгалә тарафыннан шулай барлыкка килгән. Шуңа инде без аны шулнан ерак итмичә, һәрберебезгә дә хас булганча шундый исем биреп, менә шундый рәвештә башлап җибәрдек бу проектны. Бу проектның инде төп асылы нәрсәдә? Монда безнең инде төрле яшьтәге кызлар, егетләр һәм бигрәк тә кияүгә чыкмаган, өйләнмәгән яшьләр, үзләренә пар эзләүчеләр, бигрәк тә кызыксынып инде безгә киләләр. Һәм инде без шушы яшьләрне җыеп, үзара танышып, аралашып, бәлки араларында инде үзләренең насыйп ярларын табучылар да булыр диеп, гаилә кору юнәлешенә дә барып, шундый эш алып барабыз. Һәм инде моны ничектер кавышып, гаилә коруга гынадан да бигрәк, менә бүгенге көндә татар яшьләренә җыелу урынын мин шул кадәр күптер дип әйтә алмас идем. Менә театр һәм концертлардан кала инде. Кемгәдер иптәш булмаска мөмкин, шулай бит. Безнең әлеге проект ул бөтен кешегә дә ачык. Монда рәхәтләнеп җыелып, без төрле чараларда катнашып, мастер-классларда катнашып, үзебезне ача алабыз, таныша алабыз, дуслар таба алабыз. Сезне Ринат белән икегезне проектның оештыручылары, җитәкчеләре дидек. Кешеләргә парлар эзлисез. Үзегез. Ринат, менә сезгә каян килде бу идея? Без инде Эльвина белән туган ягыбыз Мөслимгә кайтып барганда, Хава мәчете бар безнең, менә безнең шулай иптәшебез Рәштәвый Вилданов салган мәчет ул. Без шул мәчеттә җомгада булдык. Һәм инде Рәштәвый безгә әйтте: "Егетләр, кызлар, әйдәгез берәр менә үзегезгә ошаган чараны менә безнең мәчеттә оештырыйк әле" дигән сүз белән безгә фикер белән әйтте. Һәм инде туган ягыбыз Мөслимгә кайтып барганда, без шул көнне кайтып та киттек. Шалдан соңгы кайыннарга барып җитә башлагачтан, Эльвина белән фикер килә башлады. Мәттәш Эльвина әйтә инде, минем дә таныш кызлар да, алар да кияүгә чыкмагандай, мин әйтәм, минекеләр өйләнмәгән, әйдәгез мәйтәм. Хава мәчетендә җыелабыз дигән фикер белән без берләштек. Һәм тиз генә Рәштәвигә шалтыраттык. Рәштәвий күтәреп алды безне. Ул инде бүгенге көндә безнең проектның әтисе. Безнең инде төп менә бу проектның башлангычы шушы Хава мәчетендә башланып китте. Һәм инде без айның бер очрашуын нәкъ та шушы мәчеттә оештырабыз, күрешәбез. Хәзрәтләр белән төрле вәгазьләр була. Мисал өчен Салават һәм Гүзәл Миңнехановлар белән безнең мастер-класслар үтте анда. Менә шундый бик тә кызыклы бара инде. Мәчеттә очрашу айга бер тапкыр каралган. Икенче очрашулар инде алар безнең Казанда, ягъни театрда булырга мөмкин, төрле рестораннарда мастер-класслар белән бәйле рәвештә булырга мөмкин. Шундый рәвешле. Кызыксыналармы соң яшьләр? Ничектер сүзгә мөрәҗәгать итәләрме? Әйе, менә мәсәлән без үткәрдек мастер-класс ашарга пешерү буенча. Безнең 10 кыз, 10 егет, алар инде шеф-повар булды безнең остабыз. Шулай ук инде алып баручылар, танылган йолдызларыбыз һәм кунакларыбыз да бар иде. Алар инде килеп, аларга менә өйрәтеп, анда төрле соуслар, гел ят булган ризыклар пешереп, шул ризыкны көнендә үк утырып ашадылар да. Егетләр дә өйрәнде ашарга пешерергә. Әйе. Һәм шунысы да кызыклы, монда безнең егетләр һәм кызлар кем белән парлы буласын белмиләр иде. Монда безнең җирәбә рәвешендә алынды, мисал өчен менә кем белән парлаша. Һәм менә без аны өчен шулай эшләдек. Алар бер-берсе белән шунда аралашып, сөйләшеп, үзләрен төрле яктан ача. Менә түгел, менә килеп утырып кара-каршы сөйләшү генә түгел бу. Безнең төп максат анда түгел. Кызлар, егетләр үзләре белән менә төрле ситуацияләрдә дип әйтергә кирәк. Аралашып, бер-берсен танырга, төрле яктан ачылалар. Төрле яктан ачырга тиеш дип саныйбыз инде. Һәм ничә яшьтәгеләргә каралган әлеге проект? Ничә яшькә кадәр килеп була? Бүген көндә безнең 19 яшь иң яше,
42 яшь иң зурысы. Демәк, яшь чикләү юк, Яшь мәсәлән, чикләү анда юк. безгә 40 яшьләр килмәгез дип. Мәсәлән, үзем мин Краснодарга барып кайткан идем, андагы безнең шулай ук татарларның представительство дигән тигәндә. Алар безне көтеп калалар үзләрендә. Шулай ук Уфадан безнең Ихлас мәчетенең хәзрәте Альфред Дәүләтшин үзе шулай ук Уфага чакырды кунакка. Әйдәгез килегез, спектакльләргә барабыз, үзебезнең мәчетне күрсәтәбез. Һәм менә шундый безнең кызыксыналар башка регионнарда дип әйтәбез. Мына инде ничектер кабул итеп алмаска кирәк менә тамашачыларга да бу ниндидер ябык, шундай монда кирип була торган проекттыр дип инде. Бу менә чыннан да бүгенге көндә заманча, шул ук вакытта милли дә, менә бу безнең татар яшьләрен берләштереп, җыеп күрешә торган мәйдан дияр идем, ачык мәйдан. Этнопроект дип тә атала бит әле. Ни өчен этно? Менә шуңа әйе басым ясыйк. Безнең бит инде бүгенге көндә очрашулар ничек алар? Менә без концертка барабыз да, карыйбыз да, кайтабыз. Этник булгачтын без монда кертәбез, электән булган менә аулак өйләрдә уеннар үткәргәннәр бит йөзлек салышлы уены, капкалы уеннары. Безнең менә шушы әле булып узган мастер-класста да без шушы уеннарны кертеп җибәргән идек. Безнең анда килгән яшьләр ничек кызыксынган белсәгез. Менә инде без хәзер булачак 24 декабрьдә булачак очрашуны да шуның белән бәйлибез. Җырлы, биюле яңа ел тамашасы булачак. Сезнең айча боянчы да бар инде анда, чараларда. Әлбәттә, безнең нинди генә специальность юк анда. Анда казначействода кеше бар. Шулай безнең менә укытучылар, ниләр, кемдер анда бизнесмен. Элемтәдә ныгыталар димәк анда, аралашканда. Инде бер-берсен табучылар бармы? Парлар менә кавыштымы инде, бармы әле? Без инде ничек итеп әйтәбез, ул юк дип әйтеп булмый. Аралашуларын сизәбез. Без инде ничектер аларга да юл күрсәтеп җибәрәбез. Мисал өчен, гел безнең очрашуда гына бит инде алар парлашу дигән сүз түгел. Без алдан ук кызлар егетләргә әйттек. Кызлар егетләр менә күңелегезгә шулай ошаган кешеләр булса дип инде безнең аерым бер группа бар. Шул группада телефон номерлары, алар әле безнең менә шушы күмәк очрашудан тыш та очрашулар инде булганы күзәтелә. Һәм бу бик тә сөендерә. Әле мин бер генә әйтеп алыйм, без инде концертта булып кайттык, менә кеше белән чакыру белән бүләк булды безгә Рәшит тарафыннан, бик зур рәхмәт. Шунда кызыма хат килде. Кызыма хат килде, карыйм. Әйе, безнең төркемгә йөргән егеттән хат килде. Инде беләсезме, мин аңа шул хәтлек сөендем, шул кадәр сөендем. Менә безнең эшнең нәтиҗәсе бар дигән сүз. Нәтиҗәседән бигрәк инде алга китеш күренә. Шунысы рәхәт һәм кызыксынучылар да бик күп. Менә шуңа күрә инде кыйынсынып тормасыннар иде. Безгә керү инде түләүле түгел. Менә хәзер безнең тыңлаучы яшь егетләр, кызлар нишләргә тиеш? Аларның да бик киләселәре киләдер. Күбесенең теләге уянгандыр. Алар безне Инстаграмда табалар. Инстаграмда тапканнан соң турыдан-туры безгә язалар да, һәм без аларны группага кертәбез. Бу әдәмнәр һәм һавалар дигән группа бармы сезнең? Яисә аерым-аерым? Барысы да бик җайлы. Әдәмнәр һәм һавалар дигән группа ул безнең WhatsAppта бар. Безгә алар шәхсән менә Ринат Исламовның Инстаграмдагы битенә, Илвин Нәҗипованың Инстаграм битенә безгә язсалар, без аларга бөтен мәгълүматны шәхсән бирәчәкбез. Һәм инде үзләренең теләкләре белән күрәселәре килә икән төркемгә кертәбез, очрашуның көнен әйтәбез, рәхәтләнеп килеп, танышып, аралашып, шулай итеп аралашып китергә мөмкин булачак. Кыскасы, әдәмнәр белән һавалар яшьләр проекты уңышлы гына эшләп килә, шулай эшләргә язсын. Сүз уңаеннан бүген 18 декабрь ЗАГС хезмәткәрләре көне дә бит әле. Сезне дә шушы көн белән тәбрикләргә буладыр, чөнки әзме күпме нинди дә булса катнашыгыз бар. Яшьләрне инде таныштыру өлкәсендә эшлисез. Кавыштыру. Әйе, бик зур рәхмәт, чыннан без дә котлыйбыз. Инде эш дәвамлы булсын. Инде без барлык яшьләрне дә 24 декабрь көне буласы безнең күмәк чарага чакырып калабыз. Безгә язсыннар, без инде аларга вакытын да, урынын да әйтербез. Алла буерса, шулай матур итеп бергә дус яшик, чөнки бүгенге көндә менә телефоннарга гына ябышып, ниндидер социаль челтәрләрдә генә утыру төп максат булмасын иде. Аралашып дип уйлап утыру ул дөрес. Хәтта ялгызлыктан бигрәк тә аралашып, менә күзгә-күз аралашып утыруда шундый рәхәт бит. Шуны тере килеш күрү үзе бер сөенеч, шуңа күрә инде онлайн гына булмасын иде, офлайнда булсын иде. Һәм инде шуның белән дә төгәлик, безнең менә кешеләрнең бит кыенсынуы була менә, без шуңа күрә дә төрле йолдызларны, кунакларны чакырабыз. Монда безнең шушы яшьләребез үзләренең шушы оялу хисләрен дә җиңеп, аралашып, безгә дә менә шунысы да сөенеч китерә.
Шулай була күрсен. Рәхмәт бик Бик зур зур рәхмәт сезгә. Эшегез дәвамлы булсын. Бездә кунакта әдәмнәр һәм һавалар яшьләр этнопроекты җитәкчеләре Эльвина Нәҗипова белән Ринат Исламов булдылар. Алар белән саубуллашып, тапшыруыбызны алга таба дәвам итәбез. Ул мәктәпне тәмамлауга үз язмышын авыл белән бәйли. Гомер буе колхозда сыер савучы булып эшли. 18 яшендә авылдашы Гомергә кияүгә чыга, 5 бала үстерәләр. Сүзебез Ульяновский өлкәсенең Иске Кызылсу авылыннан хезмәт ветераны Нәркизә апа Хәйретдинова турында. 45 елдан артык хезмәт стажы булган Нәркизә апаның кунакчыл йортына һәр шимбә саен шәһәрдә яшәүче балалары, килен кияүләре һәм дистәләгән оныклар җыела. Ә узган шимбәдә исә аларга безнең хәбәрчебез Рамис Сафин да өстәлде. Менә чырма башыннан алып төштем фотографиялар, әдәгез карыгәле, апаларның менә яшь чаклары. Бу фоторәсемнәрне алар инде дистәләгән тапкыр карасалар да, кайткан сайын диярлек кабат-кабат карап, күңелдә истәлекләрне яңарталар. Менә жизньнең яшь вакыты, карагыз әле инде. Ай Алла. Авылда кызык вакыт иде инде. Вот, комбайнда нидә эшлидек. Вот, каникулларда Жайкине. Да, истәчә, әле бит недавно гына кебек вакыт үтә. Авыл бик күп кәмәде. Каждый йортта торалар иде. Менә урамы белән бер 3-4 семья бар бүлче ел урамда. Һәр бер йортта 5, 6, 7, 8 бала иде. Да, бу урамда бана асфальтка хәтле 25 бала иде. 8-әр, 7-шәр, 5-әр. Хәзер биттеләр, бөтенез баябык. Нәркизә апа белән Гомер абыйның йорты элек өйдәге 5 бала тавышына гөрләп торса, бүген аларны бәйрәм һәм ял көннәрендә дистәләгән аны калыштыра. Монда шулай гадәткә кергән. Зур якта өстәл ачып кайткан күчтәнәчләр белән бергәләп чәй эчү. Әгәр бала чагалар нишләй? Яхшы. Барыгыз да балалар, уллар, исәннәр. Нәркизә апаның әти-әнисе нинди генә заман булса да балаларын да үзләре сыман дин юлында тәрбиялиләр. Гомер буе үзем белгәннән бирле ураза тотам мин. Школда, мәктәптә авыз ачтыралар иде. Андадан без авызны елап ката идек, тәниятә иде. Кызым аларның ачтырганы белән ураза ачылмый, әйдә дальше. Не тот дия иде. Шулай иттереп уразамны калдырганымны мин белмим. Балаларым ислам динендә, әнием намаз укый, пенсиядан бирле 30 ел. Мин дә пенсияга чыктым да 55 яшымнан нигә намазга бастым, әлхәмдүлилләh. Нәркизә апа йортының ишеген кем генә ачып керсә дә, ул ачык йөз белән каршы алып, тәмле чәен куеп, кунак итеп чыгара диләр аның турында. Читтә яшәп, бакыйлыкка күчкән байтак авылдашларын да аның иеннән соңгы юлга озаталар. Ул бик тә киң күңелле, кунакчыл, ярдәмчел кеше. Менә авылдан бит инде читкә киткән кешеләрнең күбесенең туган йортлары ябылган, нигезләре юкка чыккан. Менә шундый кешеләр барысы да аның йортына кайталар. Үзләренең әти-әниләренә ашлар уздырырга кирәк булса, Коръән ашлары уздырырга кирәк булса, ул аларны бик теләп кабул итеп, менә мәҗлесләрен уздырып китәләр шушы йортта. Күршеләре, туганнары гына түгел, киленнәре дә кайнана-кайната турында җылы сүзләрен кызганмый. Әти дә яхшы иде канятам, каня да яхшы, до сих пор каня яхшы. Доченька кызым, бүтән сүзе юганың. Качан барма, ашып не пешкән бөтеней. Да, даже әни больничта ятты. Без бара идек мәләкәстә торганда. Әти яулык бәләгән, не чуеннан ашы чыгарган аның. Һәр вакыт шундый иде безнең әти. Аны яманлап сөйләргә юк. 18 яшендә кияүгә чыгып, 29 ел кайнана белән яшәп, 50 елдан артык ир хатыны булып гомер итү дәверендә Нәркизә апаның да үз тормыш кануннары барлыкка килгән. Гаилә булгач, савыт сабасы да шалтырамый тормаган. Шалтырады. Ул герой иде, яхшы иде, йөреп тә канашты. Тавыш булмыйча булмый. Ну, кинашмады. Бер эләктем, больше эләкмәдем. Яшмичә торырга кирәк, диге артык сөйләмәскә кирәк. Ялт иттереп, шулай уза ул. Әгәр күп сөйләп тавыш чыкса, ни тормый, ишетмичә кирәк. Нишләсә дә шулай. Гел уен көлке белән кешеләрнең яхшы якларын гына күреп, тирә-яктагыларны яратып яшәгәнгә Ходай Нәркизә апага саулыкны да гомер озынлыгында кызганмаган. 80 яшын тутырса да, хаҗга бару теләге дә юк түгел әле аның. Олға таба Әгерҗе районының Көчек авылы мәдәният йорты каршында эшләп килүче Сөнмәс дәрт фольклор ансамбле белән танышырбыз. Әлеге коллектив 10 елдан артык авыл, шәһәр тамашачысын сөендереп яши. Ансамбльне оста гармончы Көчек авылының мәдәният йорты директоры Наил Тажиев җитәкли. Исеме җисеменә туры килгән ансамбль коллективы белән хәбәрчебез Илнар Харисов танышып кайтты.
Әлеге коллективның максаты халкыбызның онытылып барган гореф-гадәтләрен яңарту, торгызу, яшь буынга җиткерү. Биредә 18 кеше бердәм, тату гаилә кебек эшли, иҗат итә. Иң кечесенә 14 яшь булса, иң өлкәне 72 яшьтә була. Коллективның исеме өлкән апаларга хөрмәт йөзеннән сүнмәс дәрт дип атала. Чөнки алар бүген дә 18 яшьтәге кебек янып, көеп иҗат итәләр. Халкыбыздагы булган элеккеге гореф-гадәтләрне яшьләр хәзергесе вакытта күбесе белмиләр. Безнең төп максатыбыз ата-бабалардан калган төп йолаларны менә шуларның барында түкми, чәчми, яшь буынга илтеп җиткерәсебез килә. Бүтән максатыбыз менә шул. Мин 2015 елда кичек авылына килен булып төштем. Һәм шул көннән башлап мин кичек мәдәният сараена шушы фольклор ансамблена йөримен. Мин кичкәндән үк бик җырларга, биергә һәм театраль музыкаль тамашаларда катнашырга бик яратам. Һәм шушы авылыбызда шушы мәдәният сарае булгана мин бик сөенәм. Без бу коллектив белән шушы мәдәният сараенда бик матур итеп ялда итәбез. Şeyler оештырабыз. Безгә шушы ансамбльгә йөрү күңелләргә илһам бирә, көч өсти һәм яшәргә дәрт бирә. 45 ел сыер савып чыктым. Менә шушы ансамбльгә ияреп киттем әле. Яшь егетләр һәм кызлар да чараларда бик теләп катнашалар. Кечкенә дә, төшкенә дип тиккә әйтмиләр. Яшьләр коллективны дәртләндереп, матурландырып, тулыландырып торалар. Аларның милләтебезнең гореф-гадәтләренә битараф булмавы аеруча сөендерә. Хәзерге вакытта мин иншалла педагогика университетында белем алам. Анда био түгәрәгенә йөрим. Һәм монда да авылга да кайткачтын, концертларда бик теләп катнашам. Коллективта күбрәк хатын-кызлар. Алар төрле елларда шушы кичек авылына килен булып төшкәннәр. Уңган, булган киленнәр төрлесе төрле яклардан, төрле төбәкләрдән. Мәсәлән, иң өлкәне Гөлшат ханым Камалиева Башкириядан, Мөслимә апа Буадан. Калганнары күрше авыллар Тирсә, Кырынды, Кичкетаң, Салагыш, Гали, Девитерня авылларыннан. Сәхнәдә оста ханымнар, уңган хуҗабикәләр дә. Тамашачы каршында чыгыш ясар алдыннан репетиция вакытларында тәмле мич ашларын, бәлешләр пешереп алып киләләр. Чөнки янып, пешеп ясаган репетициядан соң чәй ичеп алуы тагын да рәхәт, күңелле. Әлеге коллективның уңышлары да шактый. 2016да район күләмендә узган бәйгедә Орчык өмәсе исемле сәхнәләштерелгән номер белән гран-при алалар. 2017 елда районда Төплекәй бәйрәме исемле фестивальдә кубок. Шул ук елны Питрәштә республика күләмендә узган төп йорт бәйгесендә 1нче дәрәҗәле диплом белән бүләкләнәләр. 2018 ел Әгерҗе районының 80 еллыгына багышланган фестивальдә 1нче дәрәҗәле диплом, ә менә 2019 елда Тулабасу өмәсе белән районда янә кубокка лаек булалар. Безнең ешканга менә 7 ел шушы коллектив белән без төрле чараларда катнашабыз. Иң мөһиме шушы үзебезнең авылдагы булган бөтен мәдәни чараларны бергә уздырабыз. Һәм шулай ук районда һәм районнан да читтә йөреп чараларда катнашып йөрибез. Уңышлар аларны тагын да яңа үрләр яуларга, эзләнүләргә өнди. Шушы театраль тамашаларны сәхнәгә куйганда уйлары, теләкләре булар белән генә тукталып калмыйчы, тагын да алга атларга язсын. Башкаладан читтә урнашкан авылларның мәдәниятен башка төбәкләргә дә җиткерәсе иде. Авыл халкының мәдәният тормышы күләгәдә генә калмыйча, аны бергәләп торгызсак кына авыллар җанланыр, тормыш дәвам итәр. Хәзерге вакытта өйне дөрес җыештыру буенча бик күп белгечләр барлыкка килде. Социаль җилтәрләрдә киңәшләре әледән-әле беренче баскычларны били. Алар хәтта өйрәтеп кенә калмыйча, өйгездә тәртип урнаштырып та китә ала. Иң мөһиме теләк һәм акчаң булуы. Өйне ничек тәртиптә тотарга дигән китап укыйм, шуңа күрә өйне җыештырырга вакытым юк дигән ди берәү. Көне-төне эштә булучыларга әлеге хезмәтне тәкъдим итүчеләр бик ярдәм итәдер, сүз дә юк. Ә белгечләр иң беренче чиратта аш бүлмәсенең чисталыгын кайгырту мәслихәт ди. Чөнки аш бүлмәсендә әйбер күбрәк булган саен, кеше күбрәк ашый икән. Бик кызыклы психология икән бу. Бүген минем сезнең өчен аш бүлмәсен тәртиптә тотыр өчен берничә кагыйдә әйтеп бетәсем килә. Без хатын-кызлар инде күп вакытыбызны аш бүлмәсендә уздырабыз. Һәм шуңа күрә аш бүлмәсенең уңайлы, матур булуы бик мөһим. Беренче итеп, без кирәкмәгән әйберләрдән арынырга тиеш.
Бер яктан караганда безгә бар әйбер кирәк кебек тоелса да, безнең шкафларыбызда кирәкмәгән көндәлек техникалары, савыт-саба кулланмый торган өелеп торадыр. Аларны барысыннан орынсагыз, шкафларыгыз да, күңелегез дә җиңеләеп китәр һәм тәртип урнашыр. Уңайлык һәм якынлык принципы. Без бик сирәк куллана торган савытларны өстәге полкаларга куйдык, ә инде көндәлек чынаякларны һәм савытларны бу шкафка, оска, кул югыч янына куйдык. Икенче принцип – тәртип саклау принципы. Бу инде, мәсәлән, чәнечкеләрне аерым, колакларны аерым һәм пычакларны аерым саклау. Мәсәлән, мисалында күрсәтеп китәсем килә. Киләсе принцип – кайда кулланабыз, шунда саклыйбыз принципы. Мәсәлән, без ашарга пешергәндә куллана торган соуслар, майлар, туз һәм башка тәмләткечләр плита янында бик якын булырга тиеш һәм сез ашарга пешергәндә аларны эзләп кайдадыр еракка йөрергә тиеш түгелсез. Тагын бер принцип – киңлекне дөрес куллану принципы. Мәсәлән, без бу шкафта өстәмә киштә кулландык һәм шуның аркасында без урынны максималь кулландык, аның астына да әйберләр куйдык һәм өстенә чынаяклар да төзеп куйдык. Аш бүлмәсендә без агачтан, катыргыдан һәм пластиктан төрле органайзерлар куллана алабыз. Мәсәлән, көндәлек аптеканы оештырдык һәм барлык даруларны бер тортмага салдык. Соңгы пункт – маркировка яки билге кую. Мәсәлән, бу шкафтагы ярмаларга һәм тәмләткечләргә без билге тамгасын салдык. Бу кирәк әйбер. Чөнки бу тиз вакыт аралыгында әйберне табу һәм үз урынына кую гадәтен барлыкка китерә. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, кунакханәбезгә рәхим итегез. Бездә кунакта табиб-эпидемиолог Алсу Шафигуллина. Алсу, исәнмесез? Исәнмесез. Иң беренче инде сорыйсыбыз килгән нәрсә ул кызамык дигән авыру. Аны турында сөйләп китсәгез иде һәм аны ничек йоктырырга мөмкин? Кызамык ул югары йогышлы авыру булып тора. 100% очракта, әгәр кызамыкка каршы сакланмаган затлар шушы кызамык инфекциясын йоктыра ала. Сакланмаган дигәндә без прививкасы булмаганнарны күз алдында тотып әйтәбез. Әйе, прививкасы булмаган затлар турында сүз бара. Авыру инде безнең тән температурасының 39-40 санына хәтле җитеп башлана. Шулай ук гомуми интоксикация барлыкка килә. Конъюнктивит барлыкка килә. Күз яшьләре бик нык шешә. Шуннан соң кеше течкерә башлый, шулай ук борын тыгыла, ютәл барлыкка килергә мөмкин. Менә шушы симптомнар барлыкка килгәндә, шушы авыруны, шушы инфекцияны бик еш очракта грипп яисә ОРВИ белән дә бутарга мөмкин. Аннан соң 4-5 көндә инде тәнендә тимгелләр барлыкка килә. Кызамык тимгелләре дип атала инде алар. Буның тәрҗемәсе ничек була рус теленә бөтен шаңласын өчен? Корь була инде бу, әйме? Әйе, корь инфекциясы була бу. Кызамыкны ничек йоктырырга мөмкин? Кызамыкны һава тамчы аша йоктырырга мөмкин. Һава тамчы юлы аша. Ул ян тирә мөхиткә инде безнең течкерү яисә ютәл вакытында бүленеп чыгарыла. Шулай бер кешедән бер кешегә бүтән затка йоктырырга мөмкин. Менә тагын әйтеп китәсем килә шушы тимгелләр турында инде. 4-5 көнгә барлыкка килә һәм иң беренче көндә ул кешенең битендә, аннан соң колак артында барлыкка килә. Икенче көндә инде тәндә, аннан соң бармакларда, шулай ук аяк-кулларда барлыкка килә. Алар кешене борчыймы үзләре, яисә үзеннән-үзегенә кызыл булып торамы? Әйе, борчый. Аннан соң менә 4-нче көндә инде шушы тимгелләр азая башлый. Димәк, алар
каралана, пигментация барлыкка килә. Шушы пигментация чиры бер атна ярамга хәтле дәвам итә. Шулай да бу әле авыру бетте дигән сүз түгелдер, әйме? Гомумән ничек сакланырга? Нинди үзлегү булырга мөмкин? Әйе, менә үзлегү ягынан килгәндә, ул үзәк нерв системасына бик нык тәэсир итәргә мөмкин. Шулай ук ашказаны эчәклек трактына да бик зур зыян китерә. Шулай ук сулыш юлларында үзлегүләр барлыкка килергә мөмкин. Шундый үзлегүләргә инде без ларингит, трахеит, отит һәм үпкә ялкынсынуын әйтә алабыз. Профилактика чаралары нинди? Менә профилактика чарасына килгәндә иң зур, иң әйбәт дип инде профилактика чара буларак ул безнең вакцинация булып тора. Прививкалар курсы инде ул 2 өлештән тора. Менә иң беренче прививканы инде вакцинацияны 12 айда, димәк 1 яшьтә ясасак балага, инде икенче прививканы 6 яшьтә, ревакцинация дип әйтәбез инде без медицина телендә, 6 яшьтә ясала. Кызамык буенча статистика мәгълүматлары бармы? Рәсми статистикага нигезләнеп, менә бу елны 2019 елның октябрь ахырында кызамык очрагы, 2 кызамык очрагы теркәлгән. Ул инде безгә чит илдән алып килгән дип санала, фаразлана әйе. Димәк, чит илдә ял иткән вакытта гаилә аны безгә чит илдән алып керә. Шушы инфекцияны тиз арада белеп ала алмыйлар, таралыш барлыкка килә. Шуңа карата чикләүләр кабул ителде. Прививкасы булган кешегә куркыныч янымы? Прививкасы булган кешегә куркыныч янамый. Алайса инде бүтән кешегә дә прививка ясатырга кирәк. Кыскасы шул инде, әйме? Әйе. Аңлашылды. Рәхмәт бик зур, Алсу ханым. Бик файдалы әңгәмә булды миңа калса. Авырмыйча яшик, саклану чараларын күреп яшик. Бик зур рәхмәт сезгә, сау булыгыз. Рәхмәт. Бездә кунакта табиб-эпидемиолог Алсу Шафигуллина булды. Тапшырыбызны кыска вакытлы реклама белән дәвам итәбез. Санаулы минутлардан соң Дәрья сәхифәсе эфирда булыр. Милләттәшләребез тормышы белән һәр вакыттагыча Дәрья сәхифәсе таныштыра. Аның алып баручысы Ләйсән Хөснуллина инде студияда сүзне аңа бирәбез. Ләйсән, рәхмәт. Рәхмәт, Ильяс, Ландыш. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче кадерле милләттәшләребез. Ульяновск өлкәсендә 2нче тапкыр Бөтен Россия татар журналистлары фестивале узды. Анда илебезнең 22 төбәгеннән 60-ка якын матбугат хезмәткәре катнашты. Беренче көнне Россиянең төрле төбәкләреннән килгән каләм ияләрен өлкә башлыгы Сергей Морозов кабул итте. Гадәти булмаган фестивальнең барышы хакында Рәмис Сафин сөйләр. Әлбәттә, Ульяновск өлкәсе башлыгы Сергей Морозовның татар журналистлары белән беренче тапкыр гына очрашуы түгел. Моннан 2 ел элек ул Татарстаннан килгән бер төркем матбугат хезмәткәрләрен кабул иткән иде инде. Бу юлы губернатор сараенда илебезнең 22 төбәгендә эшләүче газета, журнал, радио, телевидение вәкилләре. У нас национальные газеты, у нас национальное телевидение, у нас замечательные национальные лидеры и все работают, не покладая рук, днем и ночно. Сергей Морозов Ульяновск өлкәсенең Өмет татар газетасы һәм Шишмә телевизион тапшыруларын 30 еллык юбилейлар белән котлады. Һәм анда эшләүче матбугат хезмәткәрләренә дәүләт бүләкләрен тапшырды. Һәр вакыттагыча төбәк җитәкчесе очрашуның рәсми өлешеннән соң кунакларны фестивальнең Ульяновскида ачылуы һәм якынлашып килүче Яңа ел бәйрәме белән котлап, чыршы янында алар белән якыннан аралашты. Яңа ел бүләкләре таратты. Күпне белергә теләүчеләрнең үзләрен кызыксындырган теләсә нинди сорауларына җавап бирергә дә, алар белән фотога төшәргә дә вакыт тапты. Ульяновский губернаторының каршы алуы белән мин шуның кадәр гаҗәпләндем. Ул кешеләр белән аралаша. Кайсы бер вакытта бит инде җитәкчеләргә киләсең, күрәсең, аның сакчылары янында баскан,
сораулар биреп булмый. Монда губернатор үзе рәхәтләнеп, кешеләр арасына чыгып, сорауларга бөтенесенә күпме кирәк җавап бирә. Чираттагы очрашу моннан 30 ел элек Россиядә иң беренчеләрдән булып чыга башлаган Өмет газетасы редакциясендә дәвам итте. Татарстан белән Башкортстан газеталарыннан кала иң зур тираж белән чыгучы әлеге басма байтак ил күләм иҗат бәйгеләрендә катнашып, җиңү яулаган, өлкәнең халыклар дуслыгы медаленә лаек булган бердән-бер газета. Биредә 19 гасыр ахыры һәм 20 гасыр башындагы уникаль экспонатлар саклана. Журналистларга типография станокларынан алып газета бастыру, аны басырга әзерләү, укучыларына җиткерү турында кызыклы мәгълүматлар турында сөйләделәр. Алар типографиясы белән генә шөгыльләнмәгәннәр, алар музыкантлар да булганнар. Шундай халыкны агарту эшләре алып барганнар. Идел буендагы менә бу йорт заманында борынгы Сембернең иң матур биналарының берсе була. Ул өлкәнең Ленин исемен йөртүче фәнни китапханә. Бирдә хәтта моннан 400-500 элек басылып чыккан сирәк китаплар да саклана. Алар арасында татарның танылган Акчуриннарның шәхси китапханәләреннән алынганнары да бар. Татар журналистларына моннан 10 еллар элек Ульяновск өлкәсендә чыккан татар газетларын күрү дә кызыклы булгандыр. Үзебезнең Иске Кулатка Күмәкич район газетасының төпләмәсен күргәч гаҗәпкә калдым. Алар 1943 елдан башлап биредә саклана. Менә искитәрлек бу бит инде шундый хәзинә безнең. Хәзер без үзебезнең газетабызның 90 еллыгына әзерләнеп барабыз. Менә шуннан да biz мәкаләләрне, бик кызыклы мәгълүматларны бирәчәкбез. Менә хәзер төбәкләрдән килгән журналистлар Татарстан Яңа гасыр каналының Ульяновскидагы филиалында. Каналның 17 корпунктыннан аермалы буларак бу филиал бар тик Ульяновск өлкәсендә генә түгел, Идел буендагы тагын 7 төбәк татарлары тормышында яктырта. Фестивальне ябу тантанасы өлкәнең татар мәдәният үзәгендә узды. Үзәкнең мәдәният һәм мәгърифәт музеенда каләм ияләре түгәрәк өстәл артында бүгенге татар матбугатының хәле, төбәкләрдәге проблемалар хакында фикер алыштылар, уңай тәҗрибәләре хакында аралаштылар. Без юкка гына бүген Ульяновск өлкәсенә алып килмәдек журналистларны. Чөнки Ульяновск өлкәсендә менә үрнәк алырлык, күрсәтерлек әйберләребез бар. Зур сәхнәдә башта Ульяновскида татар газетасын чыгару, телевидениедә тапшырулар булдыруда башлап йөрүче хезмәт ветераннарына рәхмәт хатлары һәм акчалата бүләкләр тапшырылды. Бүләкләр тапшырганда штаттан тыш хәбәрчеләр дә, мәктәп укучылары да читтә калмады. Эш матбугат хезмәткәренә Бөтендөнья татар конгрессының иң югары бүләге медаль тапшырылды. Уфада бу көннәрдә Буыннар сабагы фестиваль конкурсы узды. Икенче тапкыр оештырылган чара Башкорт дәүләт педагогия университетында үтте. Әлеге уку йортында татар теле һәм әдәбияты укытучыларын әзерлиләр. Студентлар тәҗрибәле мөгаллимнәрнең мастер-классларын карады. Түгәрәк өстәл артында туган телләрне өйрәнү мәсьәләләре буенча фикер алышты. Тулырак чираттагы видеоязмада. Буыннар сабагы фестиваль конкурсында остаз укытучы, аның мәктәптә белем алган укучысы һәм шул ук мәктәпне тәмамлаган студент катнашты. Ике турда оештырылган бәйгенең финалына төбәкнең Кушнарян, Дүртөйле, Борай, Чакмагыш һәм Миякә районнарыннан килгән командалар чыкты. Безнең команда әсәрлеләр, безнең девизыбыз үз телеңне һәм үткәнеңне онытма. Традициягә әйләнеп барган бәйгенең төп максаты татар телендә өзлексез белем бирү системасын үстерү. Моның өчен креатив фикерләү, замана белән бергә атлау һәм туган телгә булган ихлас сөю кирәк дип саный оештыручылар. Укучыларның эсселарында да аларның туган телгә мәхәббәт, безнең рухи, мәдәни татар халкының тарихына кагылышлы мәсьәләләр бик оста итеп күтәрелгән иде һәм укытучы һөнәрен аларның өчен сайлаулары турында шу фикерләрне бик матур итеп нигезләгән иделәр. Конкурсантлар фикеренчә, мондый бәйгеләр татар теленә карата кызыксынуны арттырырга ярдәм итә. Татар телен без күтәрергә тиешбез. Татар теле безнең туган телебез, без аны саклап сакларга тиешбез. Якларга тиешбез, күтәрергә тиешбез. Башкортстанда яшәсәк тә без татарлар бик күмәкбез. Чөнки ул безнең туган телебезнең кыйммәте, туган телебез ул безнең байлыгыбыз, туган телебезнең рухын сакларга тырышабыз. Мәктәптә без презентациялардан телне укыйбыз, татар телен, туган телен, шигырьләрне сөйлибез һәм сөйләшәбез татарча. Бер анализ текстны эшлибез. Ул миңа бик ошый, чөнки мин яратам татар телен, ул минем туган телем. Безнең укытучылар татар телен нык яратып, үзләреннән иштән чыгарып сөйлиләр. Конкурс кысаларында шулай ук түгәрәк өстәл форматындагы утырыш та оештырылды. Биредә укытучылар БДПУ студентлары алдында мастер-класс күрсәттеләр. Быелгы конкурсның үзенчәлеге шунда, ул безнең
Башкортстан Республикасының башлыгының грантына уздырыла. Бу шушы грантка багышланган чараларның бер өлеше генә. Чөнки грант içinde зур чаралар, күп санлы чаралар уздыру каралган. Бәйгенең нәтиҗәләре буенча Гран-прины Дүртөйле районы Әсән авылыннан килүче команда яулады. Ташкентның татар милли мәдәни үзәгендә танылган татар шагыйре Хәсән Туфанның тууына 119 ел тулуга багышланган әдәби музыкаль кичә үткәрелде. Кичәне Ташкент шәһәре татар милли мәдәни үзәге ярдәме белән Дуслык татар-башкорт иҗат берләшмәсе оештырды. Әлеге чарада катнашучылар Хәсән Туфан шигырьләрен укыды, җырлар һәм халык биюләрен башкарды. Шагыйрьнең тормышы һәм иҗаты турында Габдулла Волков әзерләгән фильмны да карадылар. Бүгінгі жеткірәсі мәгълүматларым менә шулар иде. Көнегез уңышлыгына үтсен. Ильяс Ландыш. Рәхмәт Ләйсән, һәр вакыттагыча кызыклы яңалыклар булды. Әйлдә көндә ниләр барлыгын хәбәрләр хезмәтеннән белербез. Аннан соң янәдән Манзара студиясендә очрашканга кадәр. Ассаламу алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Татарстан Яңа гасыр телеканалында Манзара тапшыруы үз эшен дәвам итә. Эфирдә Ландыш Хөсәйнов һәм мин Ильяс Шәйхмәтов. Һәр барчагызга да яхшы кәеф телибез һәм тапшыруыбызның 2нче сәгатендә ниләр булачагына күз салыйк. Сагындыра үткәне. Шул исемдәге язучы драматург Әхәт Гафарның юбилей кичәсеннән безнең репортаж. Тәмле булсын сәхифәсендә ашсу ustaсы Резеда Хөсәйнова тиз әзерләнә торган кекс пешерергә өйрәтер. Үз ана телем минем өчен матур, иң тәмле тел. Үз телем, үз әйберем булган өчен ярата күңел. Мәҗит Гафуриның шушы шигъри юллары белән әткәм әнкәмнең теле сәхифәсенә күчәбез. Шагыйрьләрнең теле матур, аһәңле, сәнгатьле булырга тиеш. Чөнки фикер әйтү бер нәрсә, ә менә шуны йөрәккә үткәрелеп, матур иттереп әйтү, ул инде зур осталык таләп итә. Бәхтебезгә безнең шигъриятебез әнә шушы таләпләргә туры китереп барлыкка килгән. Әле 13нче гасырда үзенең атаклы Кыйса Юсуф әсәрен иҗат иткән Кол Гали поэманың башында булай дип әйтә. Тәүфик биргән хикмәт таба кайтмага, гакыл кыллар хәтерен байытмага. Юсуф Сәүши әхвалене әйтмәгә. Гакылым тулук, телем татлук кылгыл инде. Ягъни Кол Гали әйтә, бу әсәрне язганда Акылым тулы булсын, камил булсын, телем татлы булсын, безнеңчә әйткән вакытта сәнгатьле булсын ди. Ландыш мәркәзебезнең кайбер урамнарының исемнәре бик кызык тоела. Мәсәлән, Павлюхин урамын искә төшерсәк, минем һәр вакыт ана ничектер Павлин белән бәйлис килә. Гәрчә аның гомумән Павлин белән бер бәйләнеше юк икән белә торып та. Шул, Казанның Вахит һәм Идел буе районнарында урнашкан урам хәзерге исемен 1929 елның 16 маеннан йөртә. Тулырак алдагы видеоязмада. Һәр урамның үзенә генә хас рухы, үз тарихы бар. Зурмы ул, кечкенәме, озынмы, кыскамы, һәрберсенең үз атмосферасы. Алар буйлап йөргәндә ирексездән урамның үткәне, бүгенгесе һәм киләчәге турында уйланасың. Сезне Идел буе районының Павлюхин урамына чакырабыз. Әлеге исемне ул 1929 елның 16 маеннан бирле йөртә. Павлюхин Александр Афанасьевич Казанны ок чахлардан саклаучы эшчеләр отрядын оештыручы. 1918 елның 6 августында 23 яшендә Казанны басып алучылар белән көрәштә һәлак була.
Элекке заманнарда элеге урам Соколова исемен йөрткән. Тарихтан билгеле булган чанак менә бу җирләрдә бик күп киек кошлар оялый торган булган. Казанда дәүләт хакимнәре өчен лачыннар тотып бирү эше белән шөгыльләнүчеләр яшәгән. Һәм менә шул кешеләр хөрмәтенә элеге урам да лачын исеме белән йөртелә башлаган. Казанда дәүләт хакимнәре өчен лачыннарны гына түгел, ауга чыгу максатына атларны да өйрәтә башлыйлар. Моның өчен урынны да яхшы була. 2000 елларга кадәр Павлюхин урамында урнашкан иске ипподромның тарихы да әнә шул заманнарга барып тоташа. Ипподром хәзер инде үзе икенче җирдә, ә менә Тулпар ат һәйкәле монда калды. Аның авторы Игорь Башмаков. Павлюхин урамында спорт, мәдәният һәм социаль көнкүрешлекләренә караган күп кенә биналар да урнашкан. Республикабызның экологиясын кайгыртучылар да нәкъ менә әлеге урамда эшли. Бу бинада Татарстан Республикасының экология һәм табигый байлыклар министрлыгы урын алган. Әмнә бу мәхәббәт бинада Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясы. 1955 елда ул синтетик каучук заводының мәдәният сарае буларак төзелә. Барокко һәм классицизм стильләрен берләштерүче әлеге бина 2000 елдан Татар дәүләт филармониясы кулында. Филармония каршындагы әлеге зур йортны халык телендә Соры ат дип йөртәләр. Ул да синтетик каучук заводында эшләүчеләр өчен төзелә. 1930 елда сафка баскан әлеге йортны тарихчылар уникаль дип саный. Чөнки аның архитектурасы Советлар Союзында гына түгел, хәтта бөтен Европа буенча да модада була. Ул елларда бу йортның хәтта үз кинотеатры, фонтаны, җәйге террасасы да эшли. Мондый үзенчәлекле бина Идел буе районында гына түгел, бөтен Казан буенча берәү генә. Татарстанда төрле милләт халыклары дус тату яши. Павлюхин урамында урнашкан халыклар дуслыгы йорты да моңа дәлил. Монда бик күп халыкларның милли мәдәни берләшмәләре эшләп килә. Аның бинасы 2012 елда ачыла. Бүгенге менә шулар. Киләсе тапшыруларда Казаныбыз урамнары тарихы белән таныштыруыбызны дәвам итәрбез. Ниһаять, кар яуды. Инде кышның чын кыш икәнен сизә башладык. Яңа елга да 2 атна гына вакыт калып бара. Без инде тамашачыларыбызга да шушы кышкы табигать белән, кышкы матурлык белән хозурланып алырга тәкъдим итәбез. Тапшыруыбызны кунакхана белән дәвам итәбез. Студиябездә кунакта Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесенең беренче урынбасары Данис Шакиров. Исәнмесез, Данис? Исәнмесез. Белгәнебезчә, шушы көннәрдә мәркәзебезгә Татарстанның эшлекле хезмәттәшләре җыелды. Менә шул чаралар хакында тулырак сөйләп китсәгез иде. Дөрес әйтәсез, безнең менә кичә инде башланып киткән чараларыбыз, алар 3 көн дәвамында узачак. Ул
14-нче Татарстанның эшлекле хезмәттәшләре җыены форумы һәм Бөтендөнья татар конгрессының Милли шурасының киңәйтелгән утырышы. Безнең шушы чараларда Россия Федерациясының 64 төбәгеннән һәм 29 чит илдән 660 делегатыбыз катнаша. Әлбәттә, без программаны төзегән вакытта biz үзебезнең татар оешмаларының һәм шушы төбәкләрдә, чит илләрдә яшәүче татар эшмәкәрләренең фикерләрен, тәкъдимнәрен искә тотып, шушы 3 көнлек программаны төзеттек. Пленар утырышының Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов катнашында уза, һәм пленар утырыш алдыннан менә быелгы шушы форумның үзенчәлеге без айрым татар халык ашларына, милли ашларыбызга багышланган остаханәләр һәм айрым күргәзмә оештырабыз. Әлбәттә, бу эшнең инде без киләчәктә тулы бер хәрәкәткә үрелүен теләп эшлибез. Һәм шушы пленар утырыштан тыш программа инде әлбәттә программаның гамәли ягы да бар. Ул без менә шушы төбәкләрдән һәм чит илләрдән килгән ире бизнес вәкилләренә Татарстанның социаль-икътисади һәм безнең сәнәгать объектлары белән таныштырабыз, Татарстанның потенциалы белән таныштырабыз һәм айрым без шушы Татарстан шушы төбәкләрдәге татар эшмәкәрләренә күрсәтәчәк мөмкинчелекләр һәм эш юнәлешләрен аңлатачакбыз. Алар бездәге эшне күрәчәкләр әлбәттә. Ә менә безнең алардан нинди дә булса үрнәк алу мөмкинлеге бармы? Алар үзләренең тәҗрибәсе белән уртаклашачаклармы? Әлбәттә, без менә шушы эшмәкәрләргә айрым татар оешмалары аркылы квота биреп биргәндә, без татар эшмәкәре булган өчен генә түгел, ә шушы татар эшмәкәренең татар тормышында актив катнашуы, татар дөньясында булган шушы чараларда үзенең һәрвакыт үзенең өлешен кертүе һәм менә шушы татар дөньясын тәшкил итүен. Әле эшмәкәр һәм мин татар булуы гына җитми икән дип. Фаразлыйбыз, әлбәттә, ул чөнки менә безнең зур бер традицияга үрелде ул. Без март аенда уздыра торган Бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләрен, ә без инде менә шушы Татарстанның эшлек хезмәттәшләре бу региондагы чит илдәге татар ире бизнес вәкилләре катнашында. Һәм менә программага игътибар иткән вакытта безнең шулай ук мәдәни чараларыбыз да бар. Ул безнең Казан бию ансамбленең бездәнгәр шәл вокаль хореографик спектаклен күрсәтәчәкбез. Күрсәттек кичә, ә менә бүген инде без татар халкының легендар шәхесе Патшабикә Сөембикәнең 500 еллы тулу уңаеннан әдәби музыкаль кичә һәм тантаналы чара узачак. Һәм инде әлбәттә менә шушы барлык чаралар да безнең Татарстан Республикасының 100 еллыгы уңаеннан үткәрелә. Һәм менә иртәгә 19 декабрь көнне Казан Экспо үзәгендә узачак. Татарстан Республикасының 100 еллык тантанага шушы старт бирүлегә багышланган зур чарада безнең төбәкләрдән дә, чит илләрдән дә татар оешмалары җитәкчеләре дә һәм татар эшмәкәрләре дә катнашачак. Димәк, бу эшлекле чара гына түгел, рухи азык җыю чарасы да дип әйтергә кирәк. Әлбәттә, чөнки Казанның тарту көче бик көчле. Менә катнашучыларның географиясе артуында, сан артуда бу эшнең кирәклеге, актуальлеге турында сөйли. Һәм инде әлбәттә, әгәр дә шушы эштә Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов катнаша икән, бу инде эшнең җитдилеген дә күрсәтә. Чөнки татар дөньясы һәрвакыт хәрәкәттә. Шушы хәрәкәтне әверелә торган, шушы хәрәкәтне булдыра торган безнең Бөтен татар конгрессы канаты астында эшләп килүче татар оешмалары бар безнең төбәкләрдә. Һәм инде әлбәттә Татарстанның 100 еллыгын билгеләп узганда, без бергә һәм бердәм булуыбыз кирәк. Гомумән әйтсәк, әлеге җыенның утырышының максаты нәрсәдә? Ул эшмәкәрләрнең берләшүеме, киләчәктә бергә бер-берсенә ярдәм итеп эшләүме? Әлбәттә, без төрле эш юнәлешләре куябыз. Ул инде безнең инновацион мәсьәләләрдә, экспорт мәсьәләсе дә, һәм гомумән татар эшмәкәрләренең Татарстанга керүе дә, һәм Татарстан белән элемтәләрне булдыру да, һәм сәнәгать объектларны таныштырган вакытта без мәсәлән Пози ширкәте, Иннополис айрым сәүдә икътисади зонасына алып барачакбыз. Шулай ук безнең Рамай үрдәкләре ширкәтенә айрым алып барачакбыз. Химград технопаркына да. Менә бу шушы ширкәтләргә, объектларга алып бару, аларга шушы үзләре алып барган эш юнәлешләрен булдыру өчен дә кирәк. Шул вакытта
Татарстан белән элемтәләрне ныгыту өчен дә кирәк. Әгәр дә инде Татарстан белән элемтәләр, татар эшмәкәрләре булдыралар икән инде, алар демәк татар дөньясында да, татар тормышында да катнашалар. Һәм үз чиратында безнең татар оешмалары уздыра торган чараларда һәрвакыт ярдәм итеп, шушы процесста да катнашалар. Алар читтә калмыйлар. Чөнки без тарихка гына күз салыгыз. 19 гасыр ахырлары, 20 гасыр башларында безнең татар эшмәкәрләребез, меценатларыбыз, алар татар газета журналларында, татар мәктәпләрендә тотканнар. Безгә менә шушы хәрәкәтне дәвам итеп, бүгенге көндә дә 21 гасырда да шушы тулы бер хәрәкәткә өрүлен теләп, аның менә идеологик мәсьәләсе шул яктан. Безгә аларның һәрберсенә дә сеңдергә кирәк. Инде татарның мәркәзе Казанга килгән һәрбер татар эшмәкәре әлбәттә инде алга таба да шушы эштә читтә калмаячак. Һәм менә сезне тыңлагач, бердән булганда без көчле дигән шигырь күңелгә килә. Шулай булсын да. Бик зур рәхмәт. Чынлыкта да бердән булыйк, бергә булыйк. Рәхмәт. Келесі шырышылар қадыр. Хөрмәтле тамашачылар, бездән қонақта Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесенең беренче урынбасары Данис Шакиров булды. Аның белән саубуллашабыз, алга таба синоптиклар фаразы белән танышырбыз. Күпләрнең яраткан җимеше өрек, сусыл, татлы тәме белән генә түгел, файдалы үзенчәлекләре белән дә билгеле. Ул кан басымын җайга сала, матдәләр алмашын яхшырта, артык килограммнардан котылырга ярдәм итә. Борынгы Кытайда әлеге җимешне акыллы ризык дип йөрткәннәр. Төньяк илләрдә өрекне яшь гаиләгә бүләк буларак бирәләр. Ул аларда байлык символы булып санала икән. Элек әлеге җимешне сәяхәткә киткәндә диңгезчеләр үзләре белән алган. Ул иммунитетны ныгыта һәм төрле чирләргә каршы торырга булыша икән. Җимеш составында калий күп, ул кан тамырлары өчен файдалы. Анемия яисә аз канлылык белән җәфаланучыларга да әлеге җимешне ашарга кирәк. Аның составында 2,1% тимер тәшкил итә. Йөкле хатыннарга, үсмерләргә, сабыйларга өрекне көн сайын рационга кертергә кирәк. Магний, Б витаминына бай бу җимеш нервларны тынычландыра. Баш авырту, ару, депрессия вакытында хәлне җиңеләйтә. Составында С витамины шактый. Вируслы авырулар чорында иммунитетны ныгыту максатыннан да өрек ашагыз. Әфлисун төсле бу җимеш йодка бай. Калкын сыман биз, атеросклероз авыруларын булдырмау өчен холестерин югары булганда да файдасы бар. Аның составындагы макро һәм микроэлементлар антиоксидант көченә ия. Алар организмдагы авыр металларны, шлакларны чыгарырга ярдәм итә. Бета-каротины яисә А витаминына бай булган бу җимеш күрү сәләтенә дә уңай йогынты ясый. Сары җимештә майлар да аксым да юк дәрәҗәсендә. Матур гәүдә турында хыялланучылар өчен бер дигән диетик ризык. Ишәк авырулары белән интегүчеләр өчен әлеге җимеш зыянлы. Шулай ук диабет белән авыручыларга да сары җимеш ашарга киңәш итмиләр. Норвегияда бик кызык бер гадәт бар икән. Кунакка килүчеләр контейнерга яки махсус савытка тутырып, үзләре белән ризык алып килә. Җайлы усул минемчә, Ильяс. Менә кайбер илләрдә кирсенчә ашап бетерелмәгән ризыгыңны тутырып кайтып китәсең икән. Кайда ничек? Без кунак каршылаганда бик ныклап әзерләнәбез. Ләкин кунакны ниндидер ризык белән шакка туру авыр хәзер. Ашу остасы Резидә апа Хосайновадан үрнәк алсагыз, һәр кемне дә гаҗәпкә калдырырлык, табынны ямьләрлек тәмле ризык әзерләрсез. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, без бүген сезнең белән бананнан кекс әзерләрбез. Аның өчен безгә банан, йомырка, кефир, буак йөзем, тоз һәм инде он кирәк булыр. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Эшебезне иң беренче бананнан башлыйбыз. Бананны чистартабыз һәм инде шәншке белән без аны изәбез. Хәзер инде без аңа кефирне өстибез. Безгә хәзер камырны, кыймак камырыннан әз генә куйрак иттереп ясарга кирәк. 1 стакан ярымнар он кирәк була инде монда. Мин инде менә шундый кекс савытлары алдым. Шундый җайлы. Аны әз генә майлап җибәрәбез. Менә шулай формаларга без салып чыгабыз. Савытларны тулыр-тулмас салабыз. Әле ул күпереп пешә.
Хәзер инде без кайнар мичкә куябыз, 180 градуслы, аны алтын су төскә кергәнчә кадәр пешерәбез. Менә инде безнең бананнан әзерләгән кекысыбыз әзер булды. Субханалла, машалла. Кекс пеште, шәй стәле әзер, шәйләрегез тәмле булсын, сезгә исәнлек, саулык, имин тормышлар, гаилә бәхете телим. Кыска гына рекламадан соң манзара тапшыру үз эшен дәвам итә. Без сезне һәммәгезне кайнар сәламлыйбыз. 24-25 декабрь көннәрендә Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры барыгызны да премьерага чакыра. Бу уңайдан бездә кунакта Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Зөфәр Харисов. Зөфәр әфәнде, исәнмесез? Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Хәерле иртәләр. Кәефләрегез ничек? Әлхәмдүлиллаһ, шөкер, бик әйбәт. Премьера алдыннан дулкынландыра торгандыр инде? Әлбәттә, әлбәттә. Без белгәнегезчә Зөлфәт Хаким турында да әйтеп китим әле. 90-нчы еллар башында без хәзер эшли торган бинага күчкән елларда Дамир Сиражиев баш режиссер булып эшкә урнашкач, ул безгә Түбән Камадан Зөлфәт Хаким дигән җырчы, композитор Бартны алып килде. Театрга эшкә урнашты ул. Музыка бүлеге җитәкчесе булып Галия Бануны чыгарып ята иде. Шунда Зөлфәт шушы Галия Бануга ниндидер өстәмә музыкалар ялаган. Зөлфәт белән очрашуыбыз шуннан башланган иде. Ничә ел эшләү дәверендә беренче тапкыр Зөлфәт Хаким драматург булар безнең театрда куела. Һәм аның «Хәлакәткә бер адым» дигән пьесасы буенча яшь режиссер Лилия Әхмәтова куя бу әсәрне. Менә спектакльнең исеме күңелгә шум сала кебек, әсәрнең исеме. Эчтәлеге нидән гыйбарәт? Бездә беренче укырга җыелгач, өстәл артында уку вакытында бездә бу исем белән бигрәк тамашачыны авырайта, кинәт куркыта, шундый серьезный әйбер икән, үзенә җәлеп итми торган. Асылда бу спектакльнең бөтен эчтәлеген, барлыгын ни өчен куеласын ачып бирә торган сүз, жанрын инде булган хәл дип билгеләдек. Чөнки хәлакәткә бер адым. Адәм баласы туа, яши, җир йөзенә бәхете белән туа, ләкин теге мавыктыргыч ялган нәрсәләргә кызыгып, туганда ук биргән бәхетен югалтып, үзенә тимәгән өлешне яуларга омтылып яши башлый адәм баласы. Менә шул көннәрдән бер көнне шушы кылган гамәле моны хәлакәткә илтәчәк икән аңлый да, менә шушыннан уйланулар башлана. Кыскасы менә шундый фәлсәфи. Бик тормышчан, бик фәлсәфи һәм бөтен кешегә дә якын, бөтен кешегә дә аңлаешлы. Чөнки һәрбер адәм, дөньяга туган һәрбер адәм балык булгач, күңел ымсындыргыч шушы дөньяның төрле гөнаһлары, кызыктыргыч, мавыктыргыч ниләр белән бәрелешкә килә һәм шулардан чыгу юлын эзли башлый. Нинди юл белән китәргә? Тыелган юл беләнме, әллә харам юл беләнме? Менә инде сайлау мөмкинлеге бары тик аңа гына бирелгән. Менә шушы сайлау мөмкинлеге бөтен кешедә бу вакыйга белән маңгай бәрелергә мөмкин тормышта. Сез инде әлеге спектакльдә баш рольләрнең берсен башкарасыз. Юк. Алай түгелме? Юк, мин баш рольләрне башкармыйм. Мин баш рольгә ярдәм итүче, аны рухи яктан юнәлтеп җибәрергә тырышучы. Димәк, сез уңай герой. Мин уңай герой. Мин рухани мулла образын башкарам.
Менә әлхәмдүлилләһи шөкер, шундый образда уйнарга насыйп булды. Образ ничек бирелде үзегезгә? Ничек бирелә? Әле эш бара гына, премьерага хат вакыт бар. Ансын инде тамашачы әйтер Алла бирсә. Юк, менә үзегез нинди хисләр Мин кичерәсез? бик яратып эшлим. Һәр даим инде минем консультатым да бар. Ул да булса Казан Нуры мәчетенең имамы Алмаз хәзрәт Муслихов. Һәр даим аңа мөрәҗәгать итәм. Ялгышлык китмәсен дип, һәр даим аннан киңәшләр сорап торам. Шуңа күрә бу бик четерекле мәсьәлә, дин мәсьәләсе. Ул сезгә кайсы яктарак ярдәм итә? Үзеңнең тотышынмы, сүзләрен ничек әйтелешенме? Сүзләрне, анда китерелгән сүзләрнең дөрес әйтеләме, хәдисләрдән анда китерелә, ниндидер хәдисләрдән аятлар китерелә, шуңа күрә шуларның барсында барларга, җайларга дөрес булырга тиеш. Минем һәрбер сүзем дөрес булырга тиеш. Монда ниндидер кимчелек, уңга тайпылыш, сулга тайпылыш юк, монда бер туры юл. Аллаһ Тәгаләнең сүзе бер генә. Аннан соң шуны да әйтеп китәм, спектакльнең сәхнә бизәлешен Скоморохов, Геннадий Сергеевич Скоморохов эшли. Ул да безнең театр өчен бик яңалык. Спектакльгә музыканы Риф Әхмәтов яза. Утны инде безнең белән эшли башлаган теге хыялый спектаклендә, Салават Әбүзәровның хыялый спектаклендә ут яктырткан, шулай ук ут буенча мастер Илшат Саяхов. Шуңа күрә бик матур гына, бик истәлекле, бик мәгънәле, халык яратып карый торган спектакль килеп чыгар дип өмет итәм. Тамашачы җылы кабул итәр дип уйлыйсыз? Әйе, шулай дип кабул итәм. Чөнки безнең халкыбыз һәр вакыт рухи яктан бай булырга, рухи яктан иманлы булырга омтылып яши. Шуңа күрә инде Димәк, 24-25 декабрь көннәрендә әйе, тамашачыларны көтеп каласыз. Тамашачыларны безнең спектакльгә көтеп калабыз. Кайсы буын вәкилләренә аеруча якын булыр бу спектакль? Яисә бөтенесенә дә? Bütün буын вәкилләренә дә. Чагыштырмача яшь кеше безнең героебыз да яшь кеше әле. Анда аның кызы, аннан соң тагын бер яшь кеше. Алар яшьләргә дә, bütün буыннарга да әйтәм бит, бәлиғ булган һәр кеше өчен, бу дөньяга килгән һәр кеше бәлиғ булганнан соң тормышның менә бу четерекле, каршылыклы хәлләре белән очраша, һәм һәрбер кеше бары тик моның бу хәл өчен үзе генә җавап бирәчәк. Димәк, спектакльне карагач, һәркем анда үзен таныячак. Әлбәттә, мин шулай дип уйлыйм. Зөфәр абый, бик зур рәхмәт сезгә. Премьералар уңышлы үтсен. Киләсе очрашуларга кадәр саубуллашабыз. Сезгә рәхмәт. Премьерадан соң кабаты очрашырбыз әле. Амин. Хәерле, бәрәкәтле көннәр насыйп итсен Аллаһ Тәгалә. Киләсе очрашуларга кадәр. Рәхмәт. Бездә кунакта Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Зөфәр Харисов булды. Аның белән саубуллашабыз, тапшыруыбыз үз эшен алга таба дәвам итә. Күренекле язучы Әхәт ага Гафар нинди генә дәрәҗәләргә ирешсә дә, якташларын унытмый. Үзенең юбилей кичәсенә ул балык бистәсе талантларын җыйды. Әхәт Гафар тумышы белән Балык бистәсе районының Олы Әшнәк авылыннан. Биредә бүгенге көндә аның исемен йөртүче урамда бар. Язучыны котларга шушы төбәктән чыккан талантлар, каләмдәшләре, иҗатын яратучылар килгән иде. Бүгенгә тапшыруыбыз тәмам. Тормышның һәр мизгеленнән ләззәт алып, күтәренке рух белән яшик. Бүгенге көн күңелегезгә шатлык, тәнегезгә сихәт, өегезгә иминлек алып килсен. Сау булыгыз.